Иптәшләр, бер вакытта да әйтмәгез, нигә Казан безгә ярдәм итми икән дип. Казанның татарлары Владивостоктан Калининградка кадәр, аның бюджетта андый акча юк. Без урындагы, менә Свердловск өлкәсендә бюджетка акча түлибез. Шул акча безгә кайтырга тиеш, безнең милләтне күтәрергә. Бер вакытта да алай сүгергә ярамый. Менә Тукайның, Тукай турында әйтер алдынан бер теге руслар әйтәләр, крылатая фраза диләр инде. Канатлы мәкальне әйтәсем килә. Башкаларны сүгеп яшәгәнче, үзең шырпы булса да кабыз. Кара караңгылыкны. Караңгылыкны, әйе, менә караңгылыкны сүгеп яшәгәнче, үзең шырпы булса да кабыз. Ни өчен шулай диләр? Моны төрле кеше төрлечә аңлый. Менә күпләр әйтә, нигә бездә телевидение эшләми, нигә бездә театр юк, нигә бездә бу юк, теге юк, нигә менә был ярдәм итми, нигә бездә урамнар татар юк дип. Ана шул булсын өчен без үзебез ниндидер частица кертергә тиешбез. Без үзебез сорарга тиешбез, без үзебез барырга тиешбез, без үзебез таләп итәргә тиешбез. Ә бүген без таләп итә белмибез. Без бер-беребезне әрләп, бер-беребезне хурлап, алай без милләтне күтәрә алмыйбыз. Менә французлар турында әйттем, ул мәкаль крылатая фраза французларныкы. Менә шул французларның теленнән Измайлов русча лестница дигән шигырьне тәрҗемә иткән булган. Шул лестница шигырен Габдулла Тукай тәрҗемә ясап Баскыч дигән шигырь язган. Ишеткәнегез бармы? Мин Хәсидә ханым кебек яттан алай сөйли алмыймын, шуңа шпаргалкам да бар. Рөхсәт итсәгез, шпаргалка белән. Син яттан сөйләдеңмени? Сөялгән өй түрендә бар иде, гаять тә зур баскыч. Кырыклап басмасы бар. Бик авыр һәм дә озын баскыч. Кирәклектә барыбер булсалар да басмалар бергә, югары басма тиңдәшми түбәнге басмалар белән бердә. Югары басма мәгърур, мин югары, сез түбәнсез, ди. Ничек бөек минем урыным, түбәнгеләр күрәсезме, ди. Бер адәм килде дә әйләндерде баскычны. Түбәнге басмалар менде, өскеләре аска төште. Менә бу безнең татарга гына хас түгел. Урыста да ниндидер түрә, ниндидер представительствода утыралармы, алар, әлбәттә, халыкны онытып китәләр. Менә минем шундый таләп, нинди генә үрләргә менсәгез дә, нинди генә вазифа үткәрсәгез дә, вазифаны үтәсәгез дә, сез үз халкыгызны, халыкны онытырга тиеш түгелсез. Халык белән тиң яшәргә тиешсез. Аларны уйлап карап. Менә ничек баскычта язылган. Бүген син өстә, иртәгә син аста булуың мөмкин. Аны да истә тотырга кирәк. Бу Габдулла Тукай тәрҗемә ясаган Измайловның Лестница дигән шигырен әйттем. Русчасын кемнәр татарча аңламай, русчасын да әйтергә могу. Измайлов болай дип язган. Стояла лестница однажды у стены, хотя ступни между собой равны, но верхняя ступень перед нижним гордилась. Шел мимо человек, на лестницу взглянул, схватил ее, перевернул, и верхняя ступень внизу уж ошутилась. Так человек иной на вышке стоит, гордится, и глядишь, как раз на низ слетишь. Мәгънәле шигырь. Мәгънәле. Бу рус телендә дә мәгънәле, Тукай телендә дә мәгънәле. Менә тагы да мин теге шырпы турында үземнең фикеремне әйтеп үтим әле. Тәнкыйтьләп яшәү җиңел. Дөрес. Ә менә Хәзинә оешмасы, рәхмәт сезгә. Сез берсеннән дә ярдәм дә көтмисез, сез берсеннән дә берсен дә сүкмисез, берсеннән дә таләп та итмисез. Үзегезнең көч белән ел саен менә шундый мероприятиеләр үткәрәсез. Рәхмәт сезгә. Сездә бер генә шырпы түгел, һәрберегездә шырпы менә шул караңгылыкны яктырта торган. Киләчәктә дә шулай сез яктыртыгыз. Менә бу безнең караңгылыкны. Яшьләргә өйрәтегез дип әйтергә уйлаган идем. Менә мин тыңлап утырдым. Яшьләр бездән күбрәк беләләр. Чынлап та, мин горурланамын яшьләр белән. Без күпләр уйлыйбыз, яшьләр белми дип. Аларның бит яшен оешмасы бик көчле оешма. Сез анда булмайса, аны да тәнкыйть ясамагыз. Ул бик көчле оешма. Анда алар атна саен җыелалар, татар телен үзләштерәләр, төрле мероприятиеләр үткәрәләр. Без аларны белмичә тәнкыйтьли алмыйбыз. Килегез, яшеннең утырышларына күреп китерсен. Чакырсыннар иде. Чакырырлар, менә кызлар ишетәләр. Ринат Каштановка әйтербез. Ринат чакырыр. Хурларга ярамый татарның берсендә. Представительствоны да хурларга ярамый. Без бер-беребезне мактарга тиешбез. Без шул вакытта гына бердәм булабыз. Әгәр дә без гел хурлап, гел кешенең кер эзләсәк, безнең алга китеш булмый. Тем более бүген Рамазан ае. Рамазан аенда тик яхшылыклар гына эшләргә кирәк. Гафу итегез, минем эмоционально шулай сүз сорап чыгып сөйләгән өчен, әйме? Түзеп, түзеп тора алмыйм кайсы бердә. Менә шундый минем теге ни.